өлкәсендә 240 меңнән артык милләттәшебез яши. Татар халкының сәнгатенә, мәдәниятенә, фәненә бик күп шәхесләр биргән төбәк бу. Selamlar mısınız? Hayırlı günler, kırığa yaraymışsınız ya. Yine birlikte Kanisa Hanım İhlas Günü'yle cerrahlarla birlikte sağ olun verdik. İnsanlar mısınız? İlk yaşa girecektik. Araklas Günü insanlar mısınız? Hayırlı günler, insanlar mısınız? Hayırlı günler, Татар халкын аның шәхесләре таныта, ә безнең шәхесләребезне дөньяга таныту ул безнең максатыбыз. Бүген сүзебез 40дан артык китап авторы, филология фәннәре докторы Хәнисә ханым Алишина турында булыр. Хәнисә Алишина 1953 елда Төмән шәһәрендә туган. Тигез, иманлы, гыйлемле гаиләдә 3 бала тәрбияләнәләр алар. Мин бик иркә, бик шундый яраткан, көтүп алган бала булдым. Һәм үземнең мин бала чагымны алтын чор дип әйтәм. Әтием исән, әнием исән, яхшы яшибез, бик барысы да бар. Әтием минем катерда эшләде. Бик тырыш кеше иде, рулевой моторист, шкипер, главный механик, капитан. Ул тыйнак, сабыр, шундый менә ышанычлы кеше булган. Һәм ул сугышта, сугыш ветераны булгач, һәм инде репрессияга дучар булгач, сәламәтлеге аның какшаган, сугышта булган. 39 яшында гипертониядан 240 белән ул вафат булды. Шуннан соң инде тәгәрәп китте безнең алтын чаклар. 2 кичкенә энем бар, Хәмид, Абид. Әнием 31 яшында тол хатын булып калды. 3 баласы белән ятим калган хатын аларны үстерергә, кеше итәргә җиңелрәк булыр дип шәһәрдән туганнары янына, авылга кайтып китә. Гел яхшы билгеләргә генә укыган Хәнисә белемен Стар Александровка дигән авыл мәктәбендә дәвам итә. 1972 елда 8нче сыйныфтан соң ул кабат яраткан Төмәненә, педучилищега укырга кайта. Аннары Төмән дәүләт университетының тарих факультетын тәмамлый. Аның 30 елга якын педагогик хезмәт юлы Төмән шәһәре, Яркәү, Төмән районнары мәктәпләрендә башлана. Хәнисә инде хатыным дигәндә, ул кабатында дирәк кирәк, кешенең канат кирәк. Әгәр дә пар канат бер ни булса, бер-береңне аңласаң, ул вакытта килешә. Мин үземчә халыкка хезмәт итәм, ул үзенчә хезмәт итә. Миңа әтиемнең бер генә әйткән фикере бар иде, бер сүзе бар иде. Мин 1нче класста гел 4тә 5кә укып киткәч, ул әйтте: "Кызым мөгаллимә булыр." Шул фикерне ничек мин отып калган белмим. Мин гомерем буе шул фикергә тугрылыклы булып укытучылыкка кирдем. Шулай фән юлына кергәндә аның инде 20 елдан артык педагогик хезмәт стажы була. Тарих дигән фәнне укыттым, башлангыч классларны укыттым, авылда музей оештырдым. Шулай музей ачып, нитеп эшләп киткәч, кинәкәнеем вафат булды. Әнием вафат булды, минем стажым 10 ел. Әнием дә үлгәч, күңелем китте. Кызым да кичкенә, шулай өчебез без күчендек Төмәнгә. Мине перевод тәртибендә областной институт усовершенствования учителейга алдылар. Мин аңа бик сөендем, горурландым. Завуч кеше, шунда инде бөтен өлкәдә институт, ул данылган институт иде. Шунда эшләп киттем. Шул елны Төмәннең зур юбилее булды. Төмән шәһәренә 400 ел тулды. Зур бит ул дата. Төмәндә туып үскән кешегә, ел сайын Төмәнгә килеп күнеккән кешегә ул зур бәйрәм. Дилара Гарифовна килеп төште университетка, минем җитәкчем Фролов Николай Константинович. Алар икесе дуслар икән. Икесе фән кешеләре. Алар сөйләштеләр дә, Дилара Гарифовна аңа әйткән: "Менә мин күптән эзлим, Себер татарларынан миңа бер аспирант кирәк." Аннары аның мәшһүр Казан университетында аспирантурада укучыры. Ул аны 1991 елда тәмамлый. Татарларның тарихи ватаны, бай рухи хәзинәсен саклаган Казанда уку, белем алу, халкыбызның шәхесләре белән очрашу, Хәнисә ханымда үз милләте, аның язмышына карашын үзгәртә. Байыта дисәк дөресрәк булыр. Казан аның дәрьядай хыялларына канатлар куя. Менә шулай инде миңа
теманы бирде, Сибир татарларының диалектын өйрәнәсең. Мин аны кайдан өйрәнәм? Мин татар мәктәптә укымаган, менә мин тарихны яхшы беләм, менә нейне беләм. Юк, син хәзер грамматика буенча бөтен фонетиканы, морфологияны, лексиканы өйрәнәсең дә диссертация язасың. Говорит сибирских татар. Менә шулай башладым. Яңадан именительный падеж баш килеш. Һәм башка килешләр, имтиханнар. Шулай итеп яклатты бит мине Диләр апа. Ахыр чиктә филология фәннәре кандидаты булдым 92 елда. Ахыр чиктә 1999 елда 7 елдан филология фәннәре докторы булдым. Беренче мәртәбә Россиядә ревизия перепись населения 1897 елда була. Шул елда Төмән өлкәсендә 244 татар авылы булган икән. Хәзер 100 ел үткәннән соң 144 татар авылы калган. Димәк, бер елда бер татар авылы бетеп тора. Төмәнне дә татарлар салган. Тубылны да, Ялутыр шәһәрендә. Шушы Төмән өлкәсенең көньягындагы шәһәрләрнең нигезе борынгы татар авыллары. Хәнисә ханым белән безнең күптәнге дуслык араларыбызны суындырмады. Төмән өлкәсендә эшләнгән тапшыруларыбыз аның фикере, әңгәмәләре белән гел байып торды. Ул чын халкына хезмәт итүче шәхес. 14 гасырда Урта Азиядан килсә, 15-16 гасырларда Казан ягынан да килә муллалар. Алар көчәйтеп җибәрә монда ислам динен. Тагын шуны әйтергә кирәк. Әгәр дә Казан татарлары булмаса, мондагы татарлар ассимиляцияга күптә бирешеп куер иде. Казан татарлары куәтләп тора монда ислам динендә, татар милләтен дә алар татар телен дә саклауга бер сакчылар булып торалар Казан татарлары. Шуның өчен без Казан татарларына күңлебездән һәр вакыт рәхмәт әйтәбез. Безне татар итеп саклыйлар. Белдегезме? Без бит коренной татарлар бик тә аз. Шуның өчен без кечкенә генә милләт булырга теләмәйбез. Без зур милләтнең бер матур бизәге булып яшәргә теләйбез. Минем бәхетем, минем эшем, гаиләм, аныкларым һәм иң зур бәхетем мин үземнең Татарстаныма да бик яраклы кеше булып чыктым. Татарстан безне яклап тора. Әгәр Татарстан булмаса, без нишләр идек? Ник дисәң, минем бөтен хезмәтләрем Сибир татарлары дип атала. Анамастикон сибирских татар, язык сибирских татар, фәнниләр, мәкаләләр яздым. Һәр берсенең исеме Сибир татары. Без Татарстаннан айрылсак, без чуп булабыз. Һич нимәгә унамайбыз. Тик кенә вак төркемнәргә бүленеп бетәбез. Мин сиңа Атъялда да әйттем, Астана янында. Без вак кына Сибир татарлары булып бер төркем түгел, олы татар халкы милләте булып яшәргә тиеш дип, син 20 ел элек килдең монда. Шул вакытта да әйттемме шул сүзне? Бүген дә әйтәм. Без зур татар милләте. Без горурланабыз. Һәм инде ялгышкан яшьләребез дә аңлар бер заман. Алар әле үсәләр, әле укыйлар, әле яшиләр. Шуның өчен мин уйлыйм, безнең халык, Сибир татарлары, без бер халык. Ләйсәнә Садретдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Төмән.